Тапшыруның чираттагы кытлау хатын без Новоспасская бистәсеннән алдык. Шәрәевлар гаиләсе, Мигран абый һәм Мөршидә апа, уллары Эдуард гаиләсе белән ерак Нефтеюганск шәһәренә сагынулы кытлау хаты юллыйлар. Бүген 11 сентябрь көнне безнең яраткан абыебыз Мөхәммәтҗанов Шамил Рәфат улы үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Гаиләләрендә булсан, әлеге айда икенче тапкыр яңгырый. Чөнки 2 сентябрь көнне яраткан җиңгәбез Айсылу Мустакимовнага да шулай ук 60 яшь тулды. Икесен бергә матур гомер тантаналары белән чын күңелдән кытлап, йөрәк түреннән ургылып чыккан теләкләребезне җиткерәбез. 1960 елның 11 сентябрендә Урта Терешка авылында Мөхәммәтҗановлар гаиләсе Рафат белән Рәшидәнең 7 балалы гаиләләрендә икенче балалары булып безнең абыебыз Шамил якты дөньяга аваз сала. Барлыгыбыз гаиләдә 2 ир бала, 5 кыз үстек. 7 бер туган бик тату килеш бала чагыбызны уздырдык. Абыебыз Шамил 8 еллык мәктәпне тәмамлады. Аннары иске кулатка сыпытуында тракторист һөнәрен үзләштерде. Бик тиз әти-әние безнең беренче ярдәмчесе булып колхозга эшкә керде. 2 еллык хәрби бурычын намуслы килеш үтәп кайтып, ул иске кулатка урман хуҗалыгына эшкә урнашты. Шунда үзенең гомерлек ярын, кадерле Айсылу җиңгәбезне очратты. Туйларын уйнап, Нефтеюганск шәһәренә күчеп киттеләр. Мәхәббәттә яшәгән әлеге парның 2 татлы кызлары туды. Алар исә инде үзләре дә олыгаеп, үз гаиләләрен корып, абыебызны җиңгәбез белән әби-бабай ясап, 2 оныкларын да бүләк итеп өлгерделәр. Бер сүз белән әйткәндә, тормышлары уңда аларның. Кадерле кешеләребез безнең. Еракларда булсагыз да, күңелегез белән без сезнең янәшәдә. Нәселебез башлыгы булып торган газиз абыебыз. Менә синең дә матур бәйрәмең килеп җитте. Абый, бала чактан ук без синнән гел үрнәк алып яшәдек. Һәр чак сиңа ошарга тырыштык. Өлкән, димәк без аңа буйсынырга тиеш дип белә идек. Өлкән, димәк аның сүзе гел өстен һәм мөһим дип тора идек. Бу тәрбияне әти-әни бирде әлбәттә. Еракларда яшәсәң дә, син барыбызның да кем нәрсә белән, ни эшләгәнен белеп торасың. Ялгыш кына юлдан тайпылсак, вакытында дөрес киңәшеңне бирәсең. Җитди кисәтүләреңне дә ясыйсың. Без сине нык хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Туган көнеңдә сиңа мәңге яшь булып, саулыгыңнан аерылмыйча яшәвеңне телибез. Гомерең матур узсын. Бел, ни генә булмасын, без һәр вакыт сиңа ярдәмгә килергә хәзер. Җиңгәбез, сине дә без ихлас күңелдән узган юбилеең белән котлыйбыз. Абыебызны бәхетле килеш яшәткәнең өчен олы рәхмәтләр укыйбыз. Синдәй уңган, булган, тырыш хатыннар сирәк очрый торганнардыр. Гаиләңдә син уңган хуҗабикә, тугрылыклы хатын һәм бик кадерле әни дә, әби дә була алдың. Алда да шулай, пар канатларыгыз сынмыйча, бер-берегезне хөрмәт итеп, яратып, бала аныкларыгызның кадер-хөрмәтен сизеп, матур яшәсәгез иде. Якыннарыбыз, бәйрәм бүген, көзләр җитте дөньяга. Шушы матур көз аенда сез тугансыз җиһанга. Азмы күпме вакыт узган, олыгая белгердегез, әкрен генә гомерегезнең көзләренә кердегез. Бәхетегез байтак булсын, тормышлар торсын шаулап, кытлап юбилейлар белән куйдык без җырлар сайлап. Мактар өчен сезне әле сүзләребез дә җитмәс. Сезгә булган хөрмәтебез бер кайчан да ул бетмәс. Хөрмәтле Шамил Рәфатович һәм Айсылу Мустакимовна. Бар теләкләргә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр да юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Min sinin tuğanın, biz tuğanlar bürük nesilden. Sina tarta күңел, синең белән җиңел туган булган
Туташ рәхәт яшәргә. Ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрнек, белмим нишләргә. Ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрнек, белмим нишләргә. Син минем терәгем, мин синең терәгең, яшәсәк тә төрле төбәктә. Гөл чәчәген коя, җимерелә кыя, туган яши һәрча йөрәктә. Ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрнек, белмим нишләргә. Ни хәл туганым дип дәшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрнек, белмим нишләргә. Ярый әле, син бар, ярый әле, мин бар, ни хәл туганым дип дәшәргә. Узак күрешмәсәк, белешмәсәк, йөрәк әрнек, белмим нишләргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрнек, белмим нишләргә. Кабат Мөхәммәтҗановлар гаиләсе Шамил Рәфатович һәм Айсылу Мустакимовна хөрмәтенә котлау хаты яңгырый. Бу юлы Ашировлар гаиләсе Хәмидулла абый һәм Фәвзия апа үзләренең бала оныклары белән якын кардәшләрен котлап, безнең тапшыру аркылы җылы теләкләрен ирештерәләр. Ниләр сөйләп китеп булырсың безнең якыннарыбыз хакында. Алар дөньяны бизәгән, тормышны матурайта алган, яраткан тугрылыклы хатын һәм шын ир-ат булып яшәүчеләр. Җаннарын кызганмыйча, йокысыз төннәр, тынычсыз көннәр үткәреп, тиешле тәрбия бирә алган 2 бала ата-анасы. Үз оныкларын күкрәкләренә кысып, сөеп, назлап, иркәләп яшәүче 2 онык әби-бабасы. Шуның өстәвенә бар туганнарга карата мәрхәмәтле кардәшләр дә. Якыннарыбыз, рөхсәт итегез сезне бу гүзәл бәйрәмегез белән ихластан котларга. Җитте вакыт ял итеп, балалар, оныклар шатлыгы татырга. Гомре буе сез зарлануны белмичә яши торган кешеләр. Бу алга таба да шулай булсын. Бар яктан да без сездән тик үрнәк кенә алып яшибез. Киләчәк көннәрегез дә тынычлыкта гына узсын. Бәла-казалар барысы да сезне уратып үтсеннәр. Без һәр вакыт сезне кунакка көтеп калабыз. Сентябрь айында туыпсыз, көзге кояшка төренеп, шуңадыр да болыт астыннан чыккан чәчәктәй күренеп. Авыр сүзләр әйтә белми, кыенлык китермисез, бер кайчан бер авырлыклар кемгә дә җиткермисез. Таң калабыз, холкыгыз сезнең алтын бәясе төсле. Бигрәкләрдә булдыгыз бит сез сабыр һәм дә көчле. Алга таба бәхет телик, ансы кирәк тормышта. Өстәвенә шатлык белән бирсен Ходай уңышта. Котлы булсын, матур булсын сезнең гомер бәйрәме.
Кабул итегез якыннардан җыр һәм теләк бәйләме. Хөрмәтле Шамил Рәфатович һәм Айсылу Мөстәкимовна, Ашуровлар гаиләсе җылы теләкләр белән бер рәттән бүләккә җыр да сәлам итеп бирештерәләр. Кабул итеп алыгыз, матур юбилейларыгыз мөбарәк булсын. Яшәп булмый ялыгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın künləri türlü, бар şadlığı qayğısı. Dilməsin bəğiri bizini, yuğaltılar aşısı. Tuğan üçün kirək, biz bir-bütün buluyq demək. Küngüllərinin türlərindən çığa bit ol şul telək. Birge bize bit köşlü, iğne inge kuyvanda. Матур уйлары